тәннән килә, әмма ләкин без үзебез дә куркып кына бу кулга алган проект дип әйтергә кирәк, чөнки бик четерекле, бик авыр хезмәт. Күреп торасыз, аның бер генә томын чыгару да шактый күләмдә вакыт таләп итә, шактый күләмдә игътибарлык таләп итә редакторлар тарафыннан да. Инде безнең бөтен ГОСТлар дип әйтергә кирәк, ГОСТлар буенча һәр китап нәшрияткә кергән һәр кулъязма ул 5 тапкыр укыла. Һәрбер этапларга бүленә инде кулъязма рәвешендә башта укыла, аннары версткалаганнан соң да тагын бер укыла, хәтта корректор белән редактор капма-каршы утырып, инде моны кычкырып та берсе-берсенә кычкырып та укыйлар. Бу зур күләмле эш. Шуңа күрә бүген бу 70-80 елларда 3 том булып дөнья күргән аңлатмалы сүзлек. Инде менә бүгенге көндә без менә шушы ул илдә үзгәреп тора бит, инде менә шушы яңа тел үзгәрешләрен үзе эченә алган шушы проект инде хәзер 6 томга җыелды. Һәм менә шушы 6 томның икесе узган елда азагында чыгып өлгерде дә, менә хәзер сатуга чыгалар. Шуны әйтергә кирәк, үзләрен татар дип хис иткән, татар дип санаган һәр гаиләдә бу сүзлекләр булырга тиеш дип уйлыйм мин. Тагын аның 6 том дигез, аларга кашанга планлаштыра? Менә тагын әйткәнемчә, бу шактый катлаулы, авыр хезмәт таләп итә торган проект. Шуңа күрә аның 6 томын да бер елда чыгару мөмкинлеге булса да бик авыр, бөтен башка эшләрне читкә куеп торып, шуның белән генә шөгыльләнергә туры килер иде. Шуңа күрә без бу проектны берничә этапка бүлдек. Беренче елны, узган елны 2 томы чыкты. Быел тагын 1 томын чыгарырга ниятлибез һәм инде киләсе елларда дәвамы буларак һәрбер томга бу инде 6-га тапкырласаң шактыйга җыела һәм аларның фразеологик төшенчәләре, аңлатмалары бирелгән. Бу инде чын аңлатмалы зур фәнни хезмәт. Һәм бу хезмәтне әйтергә кирәк, безнең Татарстан Республикасы Тел һәм әдәбият институты белән берлектә эшләнде. Аларга бик зур рәхмәт, алар белән бергә эшләмәсәк, бүген мондый проектларны тормышка ашыру мөмкинлеге дә булмас.